Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәләме Пенза өлкәсе Кузнецк районы Татар Кынады авылына оча. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мәрьям Абдулловна каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Худжат Умярович, Мәскәү шәһәреннән кызлары Гөлнара, Рәмзия, улы Руслан, оныклары Эмиль һәм Миланы котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле тормыш иптәшем, газизәниебез, кадерледән дә кадерле булган әбекәебез. Бүген синең 60 яшьлек матур юбилеең. Инде 60 ел син үзеңнең улы йөрәгең, киң күңелең белән бар җиһанны җылытырга теләп, яз башында туган көн бәйрәмнәре каршылыйсың. Алтыным минем мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә һөнәри белем ала һәм шунда ук үзенең хезмәт юлын башлап та җибәрә. 36 ел элек мин алсу йөзле, диңгездәй тирән уйчанлы карашлы кызны үз итеп, гаилә кору бәхетенә ирештем. Мине бәхетле итте ул. Уллы да, кызлы да булдым дияргә кирәк. Гомере буе ул бик тыйнак, тырыш, уңган, сокланырлык хуҗабикә булды. Йөрәгемне урлаган хатынымны мин бүген дә яратам, хөрмәт итәм. Аннан башка үз тормышымны күз алдыма да китерә алмыйм. Күзләреңә бүген карадым да, берне генә татлым аңладым. Еллар узып, яшьлек китсә дә ул мин ялгызым шөкер калмадым. Бергә атлап тормыш сукмагыннан җиңеп килдек ни бар киртәне. Ходай язсын узак каршыларга кояшлы да моңсу иртәне. Балалар да инде үсеп җитеп, чәчләргә дә керде чаллары. Күңелләрне тик бәхетле кыла, йөрәгемне үзгән оныклары. Котлы булсын хатыным юбилеең. Теләкләрем бүген кабул ит. Парлы канат кагып, балаларга сөенеп, я Ходаем 100гә кадәр җит. Яраткан, иң мәрхәмәтле, иң йомшак куллы, иң татлы телле әниебез, әбекәебез. Безнең чират җитте сиңа мәдхия җырларга. Ләкин шушы мәдхиябезгә никадәр генә матур теләкләр эзләсәк тә, барысы да татлы түгел шикелле тоела. Чөнки син аларның барысыннан да өстен якыныбыз. Үзебез зиратларга киткәч, бигрәкләр дә синең җылыңа сусадык. Тешләребездә еш кына туган йортыбызны, анда тату килеш яшәгән күгәрчендәй әткәй, әнкәебезне күрдек. Мөмкинлек чыккан саен туган якка кайткач, син һаман безне балалардай итеп каршы аласың. Туйганчы йоглатып, тәмле ашатып, иркәләргә ашыгасың. Бер сүз белән әйткәндә, чын әни була аласың. Барысы өчен дә мең рәхмәт укыйбыз. Бел, без баланыкларың сине өзелеп яратабыз. Гөрләвекләр тиздән агыр инде. Җитте иң җылы бәйрәм. Шушы бәйрәмгә тиядек теләкләр иң зур бәйләм. Әлеге бәйрәм әниемнең татлы юбилей көне. Имин уссын фәрештәмнең һәрбер көтелгән көне. Бәхетең дә әни ашсын, парлы канатлы яшә. Бала оныкларың булсын гомер буе янәшә. Без сиңа рәхмәтле булып матур килеш яшибез. Әни диеп, әти диеп җиң сызганып эшлибез. Йөзләреңә гомердә дә кызыллык китермәдек. Исемеңә начар сүзләр ятлардан тидермәдек. Котлы булсын юбилеең, исәнлек теләгебез. Бәхетләрен дә телибез, күп итеп йөрәгебез. Хөрмәтле Мәрьям Абдулловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә якыннарыгыздан кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Şeşlerimde ağardı dime. Uylaman gel kartlıklığında, balında üsken şeşekler gibi yayıldığın gel senin yanıma. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitir üzünü,
yürek yılısı Üttü ömürlerdi kaygırmalı Bizgele gürlep yaşaysın Bişik jırlarım bizge jırladın Üsterdin bizimi Süydün nazladın Taralıştık biz Türlü yaklarga Biz barımızda Rahmetli sima Qartaymalı Ənkəy qartaymalı Sin bitlizinin Yürək yılısı Üttü ömürlerdi Kaygırmalı Bizgele gürlep yaşaysın Dünyada var biten keyler Saklarga girer bizge alarını Qartaymasınlar mengüge kalar Enkeyler bizinin turmuşunun yemi Qartaymalı Ənkəy qartaymalı Sin bitlizinin Yürək yılısı Üttü ömürlerdi Kaygırmalı Bizgele gürlep yaşaysın Qartaymalı Ənkəy qartaymalı Sin bitlizinin Yürək yılısı Üttü ömürlerdi Kaygırmalı Bizgele gürlep yaşaysın Bizgele gürlep yaşaysın Qartaymalı Ənkəy qartaymalı